Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл. Кырлай диләр, җырлаганда ки өчен тавыклар җырлый диләр. Бик матур, бер айлы кичтә бу авылның бер егет киткән урманга утынга. Ялгызы бер ат җигеп, тиз барып җиткән егет эшкә тотынган быргач ук, кисә башлаган утынны. Балта белән тук та тук. Нәрсә бу? Качкынмы? Җенме? Я өрәкме? Нәрсә бу? Бик озак торгач карашып, күзне күзгә нык терәп эндәшә батыр утынчы. Сиңа миннән ни кирәк? Минем гадәтем ялгыз кешеләрне кытыклап үтерәм. Мин әле күргәч сине шатланып үкерәм. У-у-у! Кил әле, син бераз бармакларыңны селкет. И, яшь егет, килче икәү уйныйк бераз. Кити, кити, кити. Яхшы, яхшы, сүз дә юктыр. Мин карышмыйм, уйныйм. Мин дә көч ярдәм бирермен. Әйдә, иптәш, кузгалыйк. Шул агачны бергә-бергә ошбу арбага салыйк. Бүрәнәнең бер очында бар эчелгән ярыгы. Шул җиреннән нык кына син тот. Эй, урман сарыгы! Син бераз кызган мине, коткарчы, и адәм, моннан ары үсәнә, улыңа, нәселеңгә тимәм, башкалардан да тилертмәм. Ух, минем дустым диеп, аңгар урманга йөрергә мин үзем куштым диеп. Бик авырта куарым, дустым, җибәр, зинһар, җибәр. Шүрәлене рәнҗетүдән нәрсә бар сиңа, ни бар? Иртәгә килгәнче, дуслар, тәндә җаным торса әгәр, шул фәлән атлы кеше кысты диермен сорасалар. Әйтсәм әйтим, син белеп кал, чын атым Былтыр минем. Кысты, харап итте явыз Былтыр мине. Эх, үләм бит, бу бәладән кем килеп йолкыр мине? Ха-ха-ха-ха-ха! Син җүләрсең, син котырган, син тиле. Кычкырма син, тик яхшылык белән тыел. И, җүләр! Кыстанга былтыр, кычкыралармы быел? Ха-ха-ха!